Календарда әле кышның башы гына, карлар кар астында калды. Беренче карашка язгы басуда эшкә керешәсе көннәр әллә кайда еракта сыман, ләкин әзерлек фронтындагы мәшәкатьләр белән тәүге буразнага төшкән көн җиткәне инде сизелми дә калачак. Хуҗалыклар машина трактор паркларында бу өлкәдәге эшләрнең күп өлеше инде төгәлләнгән. Игенчеләр белгеләнгән графикка сыя өчен тырышлык сала. Графикка ярашлы һәр тарафта тагылма инвентарьларны, тырмаларны 1 февраль көненә әзерлек сызыгына чыгару бурычы куелган. Туфрак эшкәртү, чәчү техникасы ремонтын 20 мартка төгәлләргә кирәк. Ә язгы кыр эшләренә катнашачак тракторлар ремонтын 1 апрельдән дә соңга калмый тәмамлау максаты билгеләнгән. Чөнки аларга техник күзәтчелек инспекциясының да карауларын үткәрәсе бар. Районның Урал җәмгыятендә техника ремонты тулы куәтендә бара. Җәмгыятьтә барлыгы 30 трактор, шул исәптән 8 куәтле, 7 ашлык җыю һәм 3 азык берәмлеген җыю комбайннары, 8 чәчү машиналары, шул исәптән 3 чәчү комплексы һәм 17 автотранспорт берәмлеге исәпләнә. Техника ремонтына килгәндә барлык хезмәтне җәмгыять эшчеләре үзләре, тракторчы механизаторлар Ринат Нәбиев, Рөстәм Габдуллин, Рәфис Кашапов, Мәүлид Рәхимҗанов, Венер Шәйхлисламов, Ильяс Асадуллин, рәтеп ябыштыручы Рәсил Фатхулбаянов, Токер Рәсүл Мустаяповлар башкара. Бүгенге көндә НТС 82 тракторының кун-10 асылмалы җиһазы төзекләндерелә. 2 К700 тракторларының руль идарәсе, тормоз системасы, двигатель һәм электр җиһазлары карала. БДМ 6-4 һәм УДЭ тагылма агрегатларының дискаторлары ремонтлана һәм башкалар. Эшләргә барлык уңайлыклар биредә тудырылган. Мастерской тулысынча мич ягып җылытыла. Цехларда барлык кирәкле җиһазлар һәм инструментлар бар. Әле күптән түгел генә җәмгыять югары басымлы җиңсәләр әзерләү өчен обжимной станок алган булса, агымдагы елда авыл хуҗалыгы машиналары өчен металл эшләнмәләр һәм конструкцияләр кисү һәм ясау өчен лазер белән тимер кисү җайланмасы кайтарылды. Барлык эш барышы баш инженер Ринат Дәүләтшин, бригадир Азамат Салимов, диспетчер Илида Камалова тарафыннан тикшерелеп, бәяләнеп хезмәт хакы түләнә. Кыскасы, хуҗалыкның машина трактор паркында техника ремонты эшләре графикка ярашлы бара. Эшләр яхшы сыйфат белән башкарыла. Димәк, язгы басуда техника төзексезлегенә бәйле эш тоткарлануына юл куелмаячагына ышаныч бүгеннән үк күренеп тора. Район авыл хуҗалыгы идарәсенең баш инженеры Рәмил Мустафин, Луиза Шарафетдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.